Көннәр суытып, ягу сезоны башлану белән янгын куркынычсызлыгы мәсьәләсе тагын да актуальләшә. Моның белән бәйле киңәшләрне, кисәтүләрне янгын күзәтчелеге бүлеге белгечләре гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре күпме генә халыкка җиткереп торса да, кагыйдәләрне үтәмәүчеләр дә очрый әле. Күп очракта янгыннар игътибарсызлык аркасында килеп чыга. Саба районыннан безнең чираттагы репортаж. Татар Икшермәс авылыннан Тәслимә Гарипова иендә ялгызы гомер кичерә. Атна сайын балаларын монча ягып каршы ала ул. 86 яшьлек әби өчен янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре беренче урында. Мончаны якканнан томалаганчы күзәтү астында тотам инде, кирип китмим. Менә яңа монча җитештеләр, Аллага шөкер, куркынычсызлыгы калдырмадылар, интерштылар бик. Тормышта янгын белән күзгә-күз очрашканы юк. Алла сакласын ди әби. Иендә дә автоном янгын хәбәрен җиткерүче җайланманы урнаштырган. Менә Маргарита бит име? Значит, эшли дигән сүз. Менә янып ала. И вакытта эшләү белән аңлатайм. Әлеге җайланма төтен исен вакытында сизеп, янгын куркынычы барлыгын көчел тавыш ярдәмендә вакытында хәбәр итә. Максаты йоклаган кешене уяту, игътибарны җәлеп итү. Районда барлыгы 1800-дән артык йорт хуҗасы урнаштырган. Статистикага күз салсак, соңгы 2 айда районда 5 мунчада янгын чыккан. Барысы да гади кагыйдәләрне үтәмәгәннән. Менә мунчаның безнең основной янгын чыгу сәбәпләре әйтгәндә бер очракта мунчаның ишеге югые калай гына терәп торган, шул калай авып китеп инде, күмерләр бу якка тәгәрәп төшеп, шуннан янып киткән. Әгәрдән төшә калса да күмерләр, пич каршында инде безнең булырга тиеш я притопочный лист дибезне, калай, я менә шушылай итеп инде теге таш белән янмый торган өлеш эшләнелгән булырга тиеш. Теге төшкән күмерләр янып китмәсен өчен, идәнне яндырып җибәрмәсен өчен инде. Мишләрне артык кыздыру, вакытында янгын сүндерү хезмәтенә хәбәр итмәүдә аяныч хәлләргә китергә мөмкин. Иң күп янгын быел Шәмәрдән авыл җирлегендә теркәлгән, барлыгы 7 очрак. 5 янгын Эзмә авыл җирлегендә булган. Иске Кишермә янгын сүндерү бүлеге начальнигы Фәнни Сәләхиев командасы 3 янгынны вакытында юк итә. Бер кешенең гомерен саклап калуга ирешкән. Без инде шул 17 авылга кергән үйләрдә, хуҗалыкларда инде профилактик чаралар үткәрәбез, организацияларда инде отработка КТПлар үткәрәбез, суларының гидрантларны карап торабыз инде елга 2 тапкыр. Янгынны сүндерүгә караганда булдырмый калу мөһимрәк. Ни дисәң дә карактан кала, уттан калмый. Мин халык иң беренче чиратта инде саклау, таләпләрне үтәү, аннары инде алам сакласын теге төрле чиратлар булырга может. Шундый чиратлар булганда үз хуҗалыкларны иминләштерергә кирәк. Һәм инде менә ушак битине пожарчыга какой-то теге сразу үттертмәгәндә бөтен җирне чолгап алмый, какой-то бер бәләкәй генә җирдән янып китә инде. Ул янып киткән нәрсәне әйтегән шушы датчик сизеп ала да, сезгә хәбәр иткәч, аны тоже кул астында булган әйберләр белән зорга җибәрмичә сүндереп калырга була инде. Шулай ук менә кием белән капларга була, берәр материал белән электр булмаганда, бензин булмаганда су сибергә була инде. Иң теге самый эффективный әйберләр дип әйтәбез, бу безнең агентушителләр инде. Мишләр, электр газ приборлары чыбыкларының төзеклеген һәр даим карап тикшереп торырга кирәк. Районда халык белән профилактика эшләре даими алып барыла. Белешмәлекләр тапшырылу белән беррәттән масса күләм мәгълүмат чаралары аша да кисәтү ясалып тора. Уяулыкны саклап яшәргә кирәк.